Selam sizga TMTV kanalını yaratib qarashchi do'stlarimiz. Avgust oyi гадәттә уңыш китерә торган ай. Natural rizqlar, үз бакчандагы җиләк-җимеш, яшелчәләр белән сөендерә торган ай. Шуңа да бүген ризыклар турында сүз куертып алыйк әле. Эфирда топ клип хит парады һәм мин аның алып баручысы Рената Тей. Саубуллашу мизгеле килеп җитте. Бүген Татьяна Ефремовага киләсе очрашуларга кадәр дип әйтеп, хит парадтан озатып калабыз. Күпләрнең иң көтеп алынган мизгеле. Бу атнада кайсы җыр һәм нинди клип өстәлер икән хит парадыбызга. Хәзер белербез. Игътибар экраннарга. Aşratqandan birle Көңелемнен азлы хисләр биләде Моңа кадәр бу гомерем моңсу бер җыр иде Таңнарда синең елмаюыңны күрер өчен Безнең йөрәкләр бергә типсен өчен Сине очратканнан бирле җырлый минем күңелем Син дә шулай талатканда Мине сагынасыңмы иркәм Син дә шулай талатканда Мине сагынасыңмы иркәм Сине очратырмын диеп Бер дә уйламаган идем бәгырем Күңел күгем күктән инде Кара болыт иде Таңнар атта синең елмаюыңны күрер өчен Безнең йөрәкләр бергә типсен өчен Сине очратканнан бирле Оча минем күңелем Син дә шулай талатканда Мине сагынасыңмы иркәм Син дә шулай талатканда Мине сагынасыңмы иркәм Сине очратырмын диеп Сине ойламаган идем Сине очратырмын диеп ойламаган идем Син дә шулай талатканда Мине сагынасыңмы иркәм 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 Хәзер булачак җырчы беләсезме кем? Ул Ринат Гыйльфанов. Ашауга килгәндә бер ризыкны да аерып әйтә алмыйм. Тәмле, сыйфатлы пешерелгән һәр ризык та күңелемә хуш килә дип сөйләде җырчы. Синең клибың күпләрнең күңеленә хуш килә бит. Шуңа тизрәк аны карауга күчик. Беренче күрүгә ошадым күңелгә шул көннән башланды мөхәббәт уйны
ул каян келген мындай матур гүзелликте зор уйунан өзгертип болмой махаббат кагыйдасин каян келген шиберлик ул каян келген Октаныш кызымның ышандым исине дүниялар буталды Аңламыйм не болды Октаныш кызым мин иркәлим суланам мин аның өчен Тик бер мизгел генә уенчык гына Күңелдән кабатлыйм исмеңне дөньямны онытам тик сине күрүгә Каян килгән шиберлек ул каян килгән мындай матур гүзәллектә зур уйыннан үзгәртеп булмый мәхәббәт кагыйдәсен Каян килгән шиберлек ул каян килгән Октаныш кызым мин иркәлим суланам минем кебекләр Беләм синең күп Октаныш кызымның ышандым исенә мин аның өчен Тик бер мизгел генә уенчык гына Октаныш кызымның ышандым исенә дүниялар буталды Аңламыйм не булды Октаныш кызым мин иркәлим суланам мин аның өчен Тик бер мизгел генә уенчык гына Ижади тәхәллүсләр артистны баштан аяк тасвирлый гадәттә. Менә мәсәлән Раян Садриев, Бәйрәм абый. Һәр вакыт бәйрәмдә, чарада булганч, ризыкларның да төрлесен ярата булып чыкты. Иң мөһиме сыйфатлы булсын дигән фикердә ул. Әйдәгез әле, тизрәк Бәйрәм абыйның клибын да карап китик. Күңел төшә кайчак дустың ялгышса, янга рәхәт була кемдер табышса, үткән була көнең кичкә авышса, бәхеткә юрала парлар кавышса. Яшәгәндә бу дөньяда кеше сынала да сынала, ялгызлыкта калган чакларында елама син, елама. Яшәгәндә бу дөньяда кеше сынала да сынала, ялгызлыкта калган чакларында елама син, елама. Һәр кем белә аңлый тормыш тамаша, кызык эзлим диеп кемдер адаша. Көтеп яшәүче бар өзлеп сөйгәнен, ташлап китүче бар ярым дигәнен. Яшәгәндә бу дөньяда кеше сынала да сынала, ялгызлыкта калган чакларында елама син, елама.
Яшәгәндә бу дөньяда кеше сынала да сынала. Ялгызлыкта калган шакларыңда елама син, елама. Яшәгәндә бу дөньяда кеше сынала да сынала. Ялгызлыкта калган шакларыңда елама син, елама. Ялгызлыкта калган шакларыңда елама син, елама. Айдар Алмас Юнусовлар нинди ризыкка күбрәк өстенлек бирәләр дисезме сез? Натураль продукция дип җавап бирермен мин сезгә. Авыл сөте, ите, каймагы. Булар барысы да тамакны тукландыра, хәтерне яхшырта һәм бик күп файдалы әйберләргә бай. Шуңа күрә дә Юнусовлар шундый елмаючан, сөйкемле егетләр дә инде. Озак сөйләгәнче абыйлы энеле дуэтның клипларын карауга күчик. Оныталмам, уйламый сине һич тора алмам. Серле күзләреңә карап туя алмам. Сүзләремне дәшми калмам, синсез башка яши алмам. Оныталмам, оныталмам, оныталмам. Оныталмам, оныталмам, уйламый сине һич тора алмам. Серле күзләреңә карап туя алмам. Сүзләремне дәшми калмам, синсез башка яши алмам. Оныталмам, оныталмам, оныталмам. Кайдан килгән бу матурлык һаман? Мөмкин түгел онытырлык кайдан? Айдан төшкән бер фәрештә түгелме? Иркәм, синең серле күзләреңдә изде. Калды хәзер мәңгелеккә иртән. Иртән торгач һаман сине уйлыймын. Оныталмам, оныталмам, уйламый сине һич тора алмам. Серле күзләреңә карап туя алмам. Сүзләремне дәшми калмам, синсез башка яши алмам. Оныталмам, оныталмам, оныталмам. Оныталмам, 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 оныталмам. Иркәм, синең серле күзләреңдә изде. Калды хәзер мәңгелеккә иртән. Иртән торгач һаман сине уйлыймын. Оныталмам, оныталмам, уйламый сине һич тора алмам. Серле күзләреңә карап туя алмам. Сүзләремне дәшми калмам, синсез башка яши алмам. Оныталмам, оныталмам, оныталмам. Сүзләремне дәшми калмам, синсез башка яши алмам. Оныталмам, оныталмам, оныталмам. Оныталмам, оныталмам, оныталмам.
парадының алдағы басқышында Гүзәл Әхмәтова. Сүз уңайынан Гүзәл менә инде ничә атна рәттә хит парадта бары тик алдағы басқышларда. Аны котлыйбыз һәм тизрәк клибын карауга күчәбез. Айтыр юллар буламаса да табараманы күк яшьле гүзәнен барыр юллар буталдыла шуңа үкене безле үзәгем тормыш дулкынына да кагылып та күңел канатларым талмады ашкын самада талпын самада бәхеткә вакыт калмады тормыш дулкынына да кагылып та күңел канатларым талмады ашкын самада талпын самада бәхеткә вакыт калмады Моңлы сереле узган үткәнем хисләремне сак-сак кагылам алсу туманга терелгән үсмер чакларымны сагынам тормыш дулкынына да кагылып та күңел канатларым талмады ашкын самада талпын самада бәхеткә вакыт калмады Кайтыр юллар буламаса да кайттым әле яшьлек ярыма үткәннәрне искә алып өмет алдым якты хыялга тормыш дулкынына да кагылып та күңел канатларым талмады ашкын самада талпын самада бәхеткә вакыт калмады тормыш дулкынына да кагылып та күңел канатларым талмады ашкын самада талпын самада бәхеткә вакыт калмады ашкын самада талпын самада бәхеткә вакыт калмады бәхеткә вакыт калмады Казылык, балык, ит. Гомумән иң яраткан ризык ит ризыклары дип сөйләде Ризат Рамазанов. Ә Зинира аның белән килеште. Иҗади гаиләнең нәрсә яратканын белдек. Хәзер инде аларның гаҗәеп матур клипларын карап китсәк тә була. Игътибар экраннарга.
Кайтып келем авылыма, қаршы ала күл бойлары, балық тұтып ойнап өскен, енешлері елғалары. Кайтып келем авылыма, соқмақ түшкен орамнарын, урап узам әлі тағын, бір туздырып тузанарын. Сағындыра, сағындыра, қайтмай тұрсам ауылыма, қайта сиңа балақайым, хәлләр нешек ауыл қайым. Сағындыра, сағындыра, қайтмай тұрсам ауылыма, қайта сиңа балақайым, хәлләр нешек ауыл қайым. Кайтып келем авылыма, көткенсіңдір сен дә мине, тәби атлап өскән нигез, туған өйім тарта мине. Ни хәлләрсез туганнарым, әби-әни якыннарым, кайтып киләм сезгә тагын, сагындым бит авыл кайым. Сағындыра, сағындыра, қайтмай тұрсам ауылыма, қайта сиңа балақайым, хәлләр нешек ауыл қайым. Сағындыра, сағындыра, қайтмай тұрсам ауылыма, қайта сиңа балақайым, хәлләр нешек ауыл қайым. Қайта сиңа балақайым, хәлләр нешек ауыл қайым. Но вы даете. Азалия Валиеваға келгенде шөпшін бал аның яраткан әйберләренең берсе. Башкорт балы тәмле дә, файдалы да, күчтәнешкә дә бик әйбәт. Азалияның күчтәнешкә бал алып килүе безнең редакциягә дә таныш күренеш. Рәхмәт сиңа, Азалия. Иҗат шишмәң саекмасын дип, сезне үзеңә тапшырабыз. Томан бір мәлдәниктер, тукталып калам. Юк шигендем, юк тукталмыйм, хыялга атлар, сукмаклар табам, юлларны табам. Йөрәгем тиккән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Йөрәгем тиккән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Мине көчсез, мине бахыр дип уйламагыз, бер вакытта да чабан бәхет каршысына күңел төшсә дә, көчем бетсә дә, кояш батса да,
Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Давылдан соң көн аязып, кояш балкыса, дөнья нурлана, җиһан нурлана. Нурын сибәр кояш булып, шатлык өләшеп, яшик дөньяда, яшик дөньяда. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам, тукталмам да тукталмам. Дуслар, сіз ТМТV телеканалында эфирда топ клип хит парады. Илшат Япаровның клибы бик күпләрнең күңеленә кирип калган бит. Матур күренеш, сөйкемле Илшат Япаров дип әйтүче кешеләр аз түгел иде. Кемнәр әле күрмәде, әйдәгез бергәләп карап китик. Белмәсәң дә сөюемне, үз алдыма гына сөярмен. Очрашканда хәлең ничек дисәң, хәлем бик тә яхшы диярмен. Белмәсәң дә сөюемне, тыптың гына сине сөярмен. Үзем генә сөеп сөенермен, көенермен. Белмәсәң дә сөюемне, тыптың гына сине сөярмен. Үзем генә сөеп сөенермен, көенермен. Белмәсәң дә сөюемне, үз алдыма гына сөярмен. Кагылмаска синең бәхетеңә, язмышыма мин баш иярмен. Белмәсәң дә сөюемне, тыптың гына сине сөярмен. Үзем генә сөеп сөенермен, көенермен. Белмәсәң дә сөюемне, тыптың гына сине сөярмен. Үзем генә сөеп сөенермен, көенермен. Белмәсәң дә сөюемне, үз алдыма гына сөярмен. Бер артыңнан карап эчтән генә, сине сөйдем бит мин диярмен.
Bilmesen de süyüvemene Tıptığına seni süyermen Uzum gına süyüp süyünürmen Kıyınırmen Bilmesen de süyüvemene Tıptığına seni süyermen Uzum gına süyüp süyünürmen Kıyınırmen Uzum gına süyüp süyünürmen Kıyınırmen Uzum gına süyüp süyünürmen Kıyınırmen İslam Karimullining yaratgan rizqi bor bo'lib chiqdi. Ул tunetsli salat ekan. Әлеге ризыкны шул хәтле яратам, ашаган сайын ашап туя алмыйм дип сөйләде егет. Нәрсә дип әйтик? Алдагы тормышыңда шундый салатлар күбрәк булсын, Ислам. Менә шундый оригинал теләкләр белән сезне үзеңә тапшырабыз. Tağın yağır, gözlerimning tüsün yuva. Bilgisizlik, jan üşüte tenim tuğa. Yürek türüm tilgelidir, yaşın komşu. Yuvatırga, dilim elle yağır tamşı. Tağın yağır yuva senin izlerini. Tağın yağır yuva yaşlı gözlerimni. Yağır yağır to'xta hele tinachlansın. Hisler qaynar söndürürge tırışmasın. Qaldım yağır ortasında Işan almayım Hazır indi to'xtasına Senin minde hiç yolmaz Жылым qalğan Xiyallarım seni izli hamar Tağın yağır yuva senin izlerini. Tağın yağır yuva yaşlı gözlerimni. Yağır yağır to'xta hele tinachlansın. Hisler qaynar söndürürge tırışmasın. Tağın yağır, tağın bugün kökler dolu. Birge şakны ko'nglimdan sızıp bulmay. Jan yuvatır tisler elle qalmaganmı? Elle dünya şul yağırdan yaralganmı? Tağın yağır yuva senin izlerini. Tağın yağır yuva yaşlı gözlerimni. Yağır yağır to'xta hele tinachlansın. Söndürürge tırışmasın.
койнар сөндүрөргө тырышма сен. Жыршы Илнар Гилманшинның социаль шелтәрләреннән чыгып фикер йөртсәк, жырчының иркенләп утырып ашарга вакыты да юк диярсең. Башта бер җирдә чыгыш ясый, аннан башка җиргә чаба. Кыскасы, әфәрин сиңа Илнар. Иҗатың озын гомерле булсын дигән теләкләр белән без әлегә синең клибыңны карап торабыз. Вакыт белән күптән инде сыналган, озак елларга ул сузылган. Кай китте? Якты хисләр, хыялларга уралган. Безнең өчен күрешү бәйрәм булган. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Бер-береңнең барып хәлләрен белү, ярдәм итү, кирәк тә барып күрү. Нинди бәхет ул тату гаилә булып, бергә кунакларга йөрү. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Куйган максатларга җитәрбез, Алла бирса бергә юллар үтәрбез. Безнең дуслык чын егетләр дуслыгы, кирәк чакта сүзебезне әйтербез. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Лейсан Гимаева һәм Булат Бәйрәмовның кызлары Таңсылу шулай ук бары тик натураль ризыкларга өстенлек бирә, күрәсең. Әтисе белән әнисенең социаль шелтәрләрендә гел бакча ризыклары, кыярлар, помидорлар. Менә бу рәхәт ичмәсәң. Бакчага чыктың, өздең, ашадың. Мин әлегә күз алдына китерә торыйм, ә сез Таңсылуның клибын карый торыгыз. Синең һәр әйткән сүзеңдә яралган матурлыктан, чөнки назлы иркә күңелең торадыр ул шатлыктан. Күзләрең генә
үзеңдә яралган матурлыкта чөнки назлы иркә күңелең торадыр ул шатлыкта күзләрең генә түгел бит эчке дөньяңда матур елмайсаң да бөтен дөнья синең нурыңда балкыр күзләрең генә түгел бит эчке дөньяңда матур елмайсаң да бөтен дөнья синең нурыңда балкыр елмайсаң да бөтен дөнья синең нурыңда балкыр Алдагы позицияда Зөлфирә Мирзаянова Шайдуллина. Ризыкларның барысын да яратам. Иң яратканы кара табада уртага ярып, кетердә кызарып пешкән авыл бәрәңгесе. Шуны сөт белән дә эчеп куйсан, бөтенләй шәп дип бантыр итеп сөйләде Зөлфирә. Шундый тәмле телле, иркен тавышлы җырчыбыз сезгә үзенең клибын да тәкъдим итә. Игътибар экраннарга. Борылып бер күздә салмадым Тилмереп тик бер сүз көткәндә Әрнемәс дидеңме йөрәгем Ятларга сарылып үткәндә Сөйәм дип бәгыренә телмәллә Сыңарып хәлләрен белмәллә Сонаган сап-салкын учакның Гөлләрен туздырып йөрмәле Күкләрне телделәр утлары Күңелдә яшнәгән яшенне Хисләрем түгелеп китерди Йөрәгем түренә яшердем Сөйәм дип бәгыренә телмәллә Сыңарып хәлләрен белмәллә Суынган сап-салкын учакның Гөлләрен туздырып йөрмәле Сөйәм дип бәгыренә телмәллә Сыңарып хәлләрен белмәле Суынган сап-салкын учакның Гөлләрен туздырып йөрмәле Сизмәдем дисеңме хисләрем Ник хәзер йөрисең эзләнеп Сыңладың кичер дип сорарга Күңелем каршында тезләнеп Сөйәм дип бәгыренә телмәллә Сыңарып хәлләрен белмәллә Сонаган сап-салкын учакның Гөлләрен туздырып йөрмәле Сөйәм дип бәгыренә телмәллә Сыңарып хәлләрен белмәле Сонаган сап-салкын учакның Гөлләрен туздырып йөрмәле Сонаган сап-салкын учакның
Билгеле булганча, хәзер ризыклар бик күп. Аннан кала әле рецептлары да җитәрлек. Ләкин ничек кенә булса да, киләсе җырчыларыбыз бәрәңге, ит һәм яшелчәләрне якынрак кабул итә икән. Кем ул дип сорыйсызмы? Хәзер күрерсез. Игътибар экраннарга. Тартып алган дөньяның яны. Күргән сайын һаман сокланам, син булмасаң сөюк сыман. Юк сүзләргә бәйләнмәгә, баш бәгыргә әлләмәгә. Сиҗиле исә һәр яктан, мин бит сине үлеп яратам. Юк сүзләргә бәйләнмәгә, баш бәгыргә әлләмәгә. Сиҗиле исә һәр яктан, мин бит сине үлеп яратам. Аяк чалучылар булмасын, үкенечләр борчып тормасын. Син җебе неш кирәк булып, эзелмәсен кинәт тартылып. Юк сүзләргә бәйләнмәгә, баш бәгыргә әлләмәгә. Сиҗиле исә һәр яктан, мин бит сине үлеп яратам. Юк сүзләргә бәйләнмәгә, баш бәгыргә әлләмәгә. Сиҗиле исә һәр яктан, мин бит сине үлеп яратам. Һәр карашым кояш яктысы, сөю алып килгән ахрысы. Син бит минем бердән-бер генә, сөю хисләрендә бер генә. Юк сүзләргә бәйләнмәгә, баш бәгыргә әлләмәгә. Сиҗиле исә һәр яктан, мин бит сине үлеп яратам. Юк сүзләргә бәйләнмәгә, баш бәгыргә әлләмәгә. Сиҗиле исә һәр яктан, мин бит сине үлеп яратам. Сиҗиле исә һәр яктан, мин бит сине үлеп яратам. Мин бит сине үлеп яратам. Атнаның лидерын билгеләгәнче, барлык катнашучыларыбыз белән тагын бер кат танышып үтик. Син дә шулай талатканда, мине сагынасыңмы, иркәм? Син дә шулай талатканда, мине сагынасыңмы, иркәм? Вактаныш кызымның ышандым хисенә, дөньялар буталды. Аңламыйм ни булды, ни булды, ни булды. Вактаныш кызым мин, иркәнли
Кайта сиңа балакайым, хәлләр ничек авылкайым. Сагындыра, сагындыра, кайтмый торсам авылыма. Кайта сиңа балакайым, хәлләр ничек авылкайым. Йөрәгем тиккән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Йөрәгем тиккән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Белмәсәң дә сөюемне, тыптың гына сине сөярмен. Үзем генә сөеп сөенермен, көенермен. Белмәсәң дә сөюемне, тыптың гына сине сөярмен. Үзем генә сөеп сөенермен, көенермен. Тагын яңгыр юа синең эзләреңнән. Тагын яңгыр юа яшьле күзләремнән. Яңгыр, яңгыр, тукта әле, тынычлан син. Хисләр кайнар, сүндерергә тырышма син. Дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Күзләрең генә түгел бит, эчке дөньяңда матур. Елмайсаң да бөтен дөнья синең нурыңда балкыр. Күзләрең генә түгел бит, эчке дөньяңда матур. Елмайсаң да бөтен дөнья синең нурыңда балкыр. Сөйәнди бәгыренә телмәләй, сыңарып хәлләрен белмәләй. Суныган сап-салкын учакның гөлләрен туздырып йөрмәле. Юк сүзләргә бәйләнмәгә, баш бәгыргә әлләмәгә. Сөйҗиле исә һәйяттан, мин бит сине үлеп яратам. Юк сүзләргә бәйләнмәгә, баш бәгыргә әлләмәгә. Сөйҗиле исә һәйяттан, мин бит сине үлеп яратам. Яраткан ризыгын бәлеш һәм мантый. Ул ризыкларны пешерергә дә, ашарга да бик яратам дип сүзен башлады Фирдәүсә Хөсәенова. Ә менә чәй янына чәкчәкне якын күрә икән ул. Менә шундый чын татарларга хас булган ризыклар яратучы Фирдәүсә ханым бүген топ клипның чираттагы баскычына менеп урнашты. Аны котлыйбыз һәм сүзне үзенә тапшырабыз.
çilekler Мәхәббәттән типсин йөрәкләр Бәхете шапкылары гөрләсен Балкып торсын дөнья гөрләсен Елмаял карап үземә Нурлары сөйреп минем йөземә Син елмаеп баксаң күземә Дөньяларда матур күренә Елмаял карап үземә Нурлары сөйреп минем йөземә Син елмаеп баксаң күземә Дөньяларда матур күренә Якты булсын тормыш юлларың Шатлык белән тулсын таңнарың Аязы булсын һәр чак көннәрең Тыныч булсын инде җаннарың Елмаял карап үземә Нурлары сөйреп минем йөземә Син елмаеп баксаң күземә Дөньяларда матур күренә Елмаял карап үземә Нурлары сөйреп минем йөземә Син елмаеп баксаң күземә Дөньяларда матур күренә Гомерләренең матур чагында Җырлап яшигәле тагында Фәрештәләр канат кагына Безнең мәхәббәтне сагына Елмаял карап үземә Нурлары сөйреп минем йөземә Син елмаеп баксаң күземә Дөньяларда матур күренә Елмаял карап үземә Нурлары сөйреп минем йөземә Син елмаеп баксаң күземә Дөньяларда матур күренә Син елмаеп баксаң күземә Дөньяларда матур күренә Дөньяларда матур күренә Дөньяларда матур күренә Шулай итеп, җырчыларның яраткан ризыкларын ачыкладык, клиплар карадык, вакытны күңелле итеп уздырдык. Хәзер инде тыныч күңел белән тапшыруга нокта куйсак та була. Мин Рената Тей, барыгызга да исәнлек, саулык теләп, сезнең белән саулашам. Исән-имин торыгыз. Пока-пока.